беләсез. Менә сәхнәгә үтте. Безнең укучыларыбыз IT юнәлешне бик яратып үзләштерәләр һәм менә бу ел безнең конкурс булды. Иңгә алыштырга үткәргән һәм бүген сезгә без берничә проектны сөйләп китәчәкбез. Добрый день, я Мирзянов Роман, ученик 7 класса, и я готов вам представить свой проект. Нами разработана образовательная квест-игра в дополненной реальности. Игра рассчитана на 3 команды по 3 игрока. В определенный момент игры учитель вызывает игроков к доске и просит запустить игру на мобильном устройстве. После нажатия на кнопку «Старт» в разных точках кабинета появляются виртуальные объекты. У каждого игрока их по 2. Например, у команды 1 объекты бананы, у команды 3 изумруды, у команды 2 шины. Игроку нужно, вооружившись мобильным устройством, быстро найти и собрать все предметы. После этого на его экран выводятся факт и вопрос о собранном предмете. Факт и вопрос не связаны между собой. Например, у игрока 2 есть ответ к вопросу игрока 1, а у игрока 3 ответ к вопросу игрока 2. Ну и так далее. В начале игры ученики не знают, кто в какой команде, и после получения информации им еще нужно найти сокомандников и сопоставить вопросы с фактами. Тем самым добавляется командная составляющая. А также было дополнительно создано веб-приложение, которое отвечает за распределение команд, за содержание вопросов и фактов, а также за расположение их в пространстве комнаты. И игрок получает необходимую информацию через интернет во время старта. Прототип данного приложения был разработан во время регионального этапа конкурса «Хакатон» по направлению разработка приложений виртуальной и дополненной реальности. Этот проект был высоко оценен, и мы за него получили 1 место. Также оно участвовало в «Учитель года» и «Воспитатель года». Вот недавно наши учителя поехали в Казань и использовали мое приложение для урока. Проблемы, которых решает наш проект. Это маленькая заинтересованность у современной молодежи в агротехнологиях, низкий уровень финансовой грамотности у современной молодежи и средний уровень привлекательности для помощи. Какое же решение? Вот оно. В игре будут присутствовать новые агротехнологии. Также в игре игрок должен правильно распоряжаться деньгами, что поможет развить у игроков финансовую грамотность. Также в игре игрок может открыть свой бизнес, что поможет развить у игроков предпринимательские способности. Часть карты игры будет картой Артанаша. Есть игры, похожие на нашу игру. Это серия игр «Фермер симулятор», «Фермер гимнастик» и «Профессионал фермер». Но наша игра отличается от этих игр тем, что в нашей игре присутствует татарский язык, и карта игры будет карта Артанаша. Наша команда. Я Сфадулин Азамат, 3D-моделист. Я Нигматина Пинца, программист. Как эта игра поможет нашему району? Эта игра увеличит привлекательность нашего района. Эта игра улучшит финансовую грамотность у молодежи в нашем районе. Также эта игра привлечет молодежь к профессии агроинженера и даст познакомить приезжих с нашим районом. У нашей игры есть собственный сайт. На этом сайте игроки могут узнать больше информации о игре. А если пользователь сайта сомневается перед скачиванием игры, он может посмотреть кадры из игры на нашем сайте. В сайте есть обратная связь, чтобы игроки помогали нам улучшать нашу игру. И самое главное, на нашем сайте игрок может скачать нашу игру. Спасибо за внимание. Дальше была меженчик Алстафым. Меня проектный исем Алтанашам вша тәрҗемәтсем мобильный навигатор на сети. Бу приложение içinde Алтанашам язучылар турында, язучылар, шәхесләр, җырчылар турында күрсәтелә һәм матур җирләрен. Сез менә бу код буенча не приложение керә аласыз. Хәзерге авылларның китаплары күп, китаплар өчен шәхсәр мини приложение берәү, китаплар күп. Һәм мини приложение эчендә информация күбрәк, укышларга бик җайлы булачак. Хәзерге проблема яшьләр күпчелек телефоннар, алар үзенең вакытын бетермәс өчен алар үзенең район турында
кере алалар, аның мотор җирләрен, язылышларын күрә алалар. Минем приложение бик кирәк булачак әдәби дәресләренә һәм тарих укытучыларына, чөнки хәзерге әдәби дәресләрендә без шәхесләр турында үтәбез, язылышлар турында үтәбез, укучыларга бик җайлы булачак. Һәм кунакларга да тарих битләренә, кунакларга килгәч, Актаныш турында тиз генә йөреп чыгалар һәм кем Актаныш буенча кызыксына. Бу инде минем приложение кесә белешмәсе була. Күп китап йөрткәнче бер приложение йөртәләсез. Менә махсус карта бу язылышлар турында эшләнгән. Актанышта чыккан язучылар бик күп. Менә бу һәрбер авылдан кайсы язучы чыкканы, анда менә күренә инде. Һәрберсенә темасына баскачтан һәрбер язучы турында мәгълүмат бар. Безнең Актанышның иске фотолары бар һәм видеолары бар. Без шунда күрсәтсәбез бик әйбәт булыр иде. Бу инде районда безнең иң беренче кушымта булса, Митимеш Михайловны күрсәләр бик әйбәт булыр иде һәм оценсәләр бик әйбәт булыр иде. Барышын рәхмәт. Две сферы – это туризм и IT. Почему так важен туризм? Человек во время своей работы устает, ему нужен отдых. И для этого есть туризм. Человек отдыхает. И почему же возрос туризм? Сейчас, в последнее время, очень сильно возрос сельский туризм. В связи с тем, что возникла эпидемия коронавируса, многие границы и развлекательные предприятия были закрыты, и людям ничего не оставалось, кроме того, чтобы отдыхать в селах и деревнях, занимаясь сельскими делами. И чтобы продвигать сельский туризм у нас в Актаныше, я решил создать сайт, на котором люди смогут познакомиться с культурой, бытом Актаныша. Вы можете перейти на этот сайт, отсканировав этот QR-код. Также, чтобы человеку было удобнее пользоваться этим сайтом, я создал приложение, отсканировав которое, вы отсканируете QR-код и сможете скачать это приложение и также ознакомиться. Все. Спасибо за внимание. Наши IT-проекты, они не просто чтобы были, а они решают какие-то задачи. Нам муниципалитет, лично Игорь Новакович, дает какие-то задачи, и мы с помощью IT, с помощью наших детей, которые у нас учатся, решаем эти проблемы. В том числе этот проект связан с этим. Кызыксынучы, компьютер белән кызыксынучы кеше булып торам. Һәм киләчәктә дә шушы сферага китәр өчен информатикадан бердәм дәүләт имтиханын сайларга булдым. Сайлауын сайладым, ләкин әзерләнә башлагач минем алда бик күп проблемалар туды. Мәктәпләрдә инде информатика дәресләре бик аз, әзерләнергә вакыт җитми. Аннары интернетка керсәң, шушы имтиханга әзерләнергә бер яхшы, уңайлы ресурслар юк, тем более дата ресурслары да юк. Һәм инде тагын бер проблема, Актанышта безнең информатика белән кызыксынучылар аз һәм бердәм дәүләт имтиханы балаларда бик югары дип әйтеп булмый. Шуңа күрә шушы проблемаларны чишәр өчен мин үземнең сайтымны эшләргә булдым. Бу инде информатикага әзерләнү сайты булып тора. Сайт 4 эштән тора, анда баш имтихан турында биремләр буенча теория һәм тренажер бит бар. Баш битә инде безнең төп информация, имтихан турында бит, безнең имтихан турында барлык информация җыелган. Күпме бара, нинди профессияларга юл ача, аның структурасы. Өченче бит биремләр буенча теория бит. Монда инде мин теория турында язам, теориялар язам. Биремнәрне 6 өлешкә бүлдем һәм һәрберсенә җентекләп теория язам. Теорияны мин инде татарча язам. Ләкин төп рус терминнарын саклау белән. Хәзер экранда күрәсез, мин форматчы форматта язган. Укучы керә, өйрәнә һәм соңыннан тренажер битенә кереп үзенең телләрен тикшерә ала. Шундай проект эшләргә булдым, ул минем абонемент карта QR-код системасында эшли торган. Бу абонемент карта Актанышта гына булачак, аның эченә керәчәк чәчтарыш, театр, кафе, ледовый дворецка керсәң була, бассейнга да. Моны эшләр өчен аена ничәдер сум акча салырга кирәк. Шушы абонемент карта белән кергәндә
Менә мәсәлән, чәч тарашка керәсең икән, шушы абонемент карта белән кулланып, син аны күрсәтә аласың. Син анда керер өчен QR код белән күрсәтергә кирәк. Бу QR кодны сканировать итәсең дә сиңа керәчәк. Синең шул абонемент картадан ничәдер акча сызылачак. Шул итеп менә монда күрсәтелгән бассейн, парикмахерская, театр, спектакль, кафе һәм Ледовый дворец. Мин инде өметләнеп калам күбрәк әйберләр булыр дип, бассейн түгел, спорт өлкәсендә тагын бер нинди серләргә булыр дип, мәсәлән, теннис кертеп була, или бүтән төрле спорт өлкәсендәге уеннар турында. Так, менә мин монда проблема чыгарган идем. Актанышта бик күп кеше спорт белән шөгыльләнмәскә может. Кеше шөгыльләнмәгәч, аны абонемент картасын бик күрсәтеп булмыйча һәм аларга тәкъдим итеп булмыйча. Кешеләр булмагач, минем о экстремизм башлап, экстремизм ул кайчан кеше үзенә абонемент карта ала, мәсәлән, 20 дәрес эчендә ул ниндидер махсус тренер белән шөгыльләнә икән, ул 20-се шөгыльләнәсе килми, ләкин 3-сенә генә килә. Соңыннан ул үзенең акчасын сорый башлый. Мин 20-сенә түләдем, ләкин 3-сенә генә шөгыльләндем, миңа 17-сен кайтарырга дип. Бу инде проблема бик зур, чөнки акча эшләй башлагач, абонемент картасыз эшләгән кешенең акча килмичә. Менә мин монда әйткәнемчә QR код системасында шикшәк дигән, мин аңа приложение эшләдем. Бу приложение минем сканировать итә дә базада үзенең исемдә калдыра. Бу кем икәнен исеме калачак. Һәм икенче тапкыр санаганда монда исеме бар аның һәм число сканирования чыга икән. Мәсәлән, бу кеше минем бассейнга 3 тапкыр килде икән, тагын сканировать итәм дә минем 4-нче тапкыр булачак. Менә монда процесс работает. Сканирует, истап калдыра, потом чыгара. Чыгарып өчен рәхмәт. Үскән саен безгә алар белән тизрәк танышып бара кирәк. Без никадәр иртәрәк башлыйбыз, безнең җәмгыять шулкадәр тизрәк үсәчәк. Чөнки заманча мәгълүмат җәмгыяте компьютер белән эшләүне таләп итә. Безнең проектта Татинформ нәкъ шуңа багышланган. Без үзебезнең укыту платформасында балаларны кечкенә чактан компьютер белән куллануга, логик фикерләргә һәм математика белемнәренә өйрәтәчәкбез. Дәресләр җиңел, бар кешегә дә аңлашырлык була һәм инде дәрес белемнәре гади тест яки уен форматында тикшереләчәк. Хәзер инде тиз генә сайт белән танышып китәйек. Беренче бүлек информатика ягы. Анда инде безне дәресләр куелып бара. Без барып киләбез. Беренче сыйныф, бу мәктәптәге беренче сыйныф түгел, бу платформага килгән беренче укучының дәресләре. Беренче дәресне барып китсәк була инде. Шунда без җиңел генә компьютер элементлары белән таныштырабыз һәм соңыннан аны кызыклы уен форматында тикшерәбез дә. Соңыннан математика бүлеге. Без математика бүлегендә менә интерактивлар бар, без аны үзебез эшләдек. Һәм әзеренә башка дәресләр бар. Интерактив инде кечкенәрәк балалар өчен эшләнгән бу саннар белән танышу. Алар бу сайтка кереп, басып, саннарны өйрәнә. Татар телендә тагын бер уңайлык бар. Мәсәлән, рус телендә 12-12 була, ә бездә 12 бала булса, булга һәм баланы чыгарып